Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр, дуслар, туганнар, Кәмит Җәвитне көтеп алучы, яратып караучы тамашачыларыбыз, сезнең белән очрашуыбызга чиксез шатбыз. Ә инде бүген озак сөйләмим, чөнки килгән кунакларны тизрәк капка төбенә чакырасым килә, үземне дә күрәсем килә, сөйләшәсем килә. Ә сезнең иманым камил, түземсезлек белән көтеп утыра торгансыздыр. Чакырыйк әле капка төбенә кунакларыбызны! Ана, ерак араларны якын итеп килгән кунакларыбыз Башкортстаннан, якташларым Радик, Линар, әтиле уллы Шаймухаметовлар. Бездә бик таулар бар да, тау астында таллар бар. Талда яфрак бездә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Талда яфрак бездә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Эх! Тау астында салкын шишмә агып төшә улакка. Сагынуларым әйтер идем, җилдә исми шул якка. Сагынуымны әйтер идем, җилдә исми шул якка. Эх, эх, эх! Хәерле кич дип әйтимме, хәерле көн дип әйтимме? Җилләр безнең якка таба искән шул, менә килдегез бит, җил алып Нык килгән. исте, Җәвит, нык исте. Нык исте, Нык арткы исте. яктан Бураннар истеме? булды, нык исте. Бураннар булдымы? Әйе. Безнең кебек егетләргә буран, давыл нипочем. Шуңа күрә Аллага шөкер, сезне капка төбендә Кәмит Җәвиттә күрүебезгә чиксез шатбыз. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар, бүген бездә кунакта әйтеп торам бит, монысы сюрприз, сер иде, әмма ләкин серне чишәргә вакыт җиткәндер. Талантлы егетләр, талантлы шәхесләр, Татар моңы конкурсы лауреаты Линар, ә инде әтисе Россиянең ат казанган мәгариф хезмәткәре, отличник дип әйтсәк тә булыр, шулаймы? Шулай. Радик Шаймухаметов. Ах! Менә монда нәрсә дип әйтәсең? Исемнәре язган Җәвит. Исеме, сине бу таныйлар. Ай, язылган. Әй, әле паспортын да күрсәтеп йөргән может әле. Рәхим итегез, утырыгыз, егетләр. А? Не, килгән саен карап торам менә тамаша. Һәр вакыт синең монда капка төбе чиста. Чистамы? Бу серне реформа әйбәт эшләйсең. Әйбәт. Ай, Тарифны гына арттыралар. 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 Берәү килгән бит. Бие, хат бирәм дип әйтә ди. Әйе. Кемдән хат? ЖКХ-дан. Алай булгач стриптизына күрсәтәм инде дип әйтте ди. Так, Радик. Җәвит, менә түмәрләрне карыйм да, бездә түмәр бүкән диләр, Әйе. ә? Бу инде не, агачның теге башы теге. Менә шуны кереп карадым, бер шигырь башка килде. Нинди? Капка төбенә чакырдың, килми калма диеп куркыттың. Күпме артист халкы монда килеп, Җәвит төп башына утырттың. Барысын да. Юк, мин сине төп башына утыртмыйм, болай сөйләшкәч, менә монда утыр әле. Рәхмәт. Әйбәт кешегә әйбәт урын инде дип әйтте ди. Ә инде дуслар, монда урынның бөтенесе дә яхшы, монда капканың бөтен кунакка да түре. Шуңа күрә Аллага шөкер, тарт гармуныңны чакырып. Кемдәр килгән, беләсеңме? Ах, хөрмәтле тамашачылар, шулай ук Башкортстан кунаклары, Башкортстанның ат казанган артисты Рамил Хаҗиев һәм инде хәләл җефете Гүзәл Хаҗиева алкышлап каршы алабыз. Ай, егетләр! Киләләр. Киләләр! Ай, кичә килделәр, Җәвит. Кичә килделәр. Tal verese, tal verese, tallarda. Tal verese, tal verese, tal verese, tallarda. Sandıbaşı Мәйтеп сайра сөйгән ярым. Sandıbaşı meytip sayra, сөйгән ярым айларда. Эсса! Эс! Сандугашып очасыңмы? Кипте инде күлләрең, Сандугашып очасыңмы? кипте инде күлләрең. Синең хакка барып кайта Һәр көнне күңелләрем. Сезнең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Һәр көнне синең янга барып кайта күңелләрем ди. Менә күңелләрегез бүген Аллага шөкер менә монда алып килде. Юлларыгыз монда төште. Әйтәләр бит, адәм баласын Эчәр су, ашак, ашар ризык йөртә дип әйтәләр. Менә ризыгыз бүген шушы Кәмит Җәвиттә, капка төбендә ерак араларны якын итеп, матур итеп килгән өчен сезгә зур итеп рәхмәт. Урыныгыз түрдән булсын. Гүзәл, әйдә әле бүген Рамилдән әз генә генә аерылып, менә монда утырып тор әле. Рамил, утыр. Ярай. Ах! Киләләр, киләләр, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, әйтеп торам бит. Менә үземнең дә шушы кунакларны нык күрәсем килгән ие. Алкышлар, һәм инде яратасыз, хөрмәт итәсез иҗатларын, җырларын, ә инде матур гаилә буларак та бик шәп, бик уңган, булган ирле хатынлы җырчыларыбыз, талантлы яшьләребез Айгөл, Ришат Шәйхетдиновлар, уйна гармуныңны! Кәмит Җәвиткә кунакка килдек Чаллыдан хәтле. Җырлап биеп күңел ачык, булыйк дуслары бәхетле. Ох! Язгаттык тиз генә. Юк, болай гына булмый. Уйна әле бию көен, биетик әле. Парлап бүген биесеннәр әле капка төбенә. Аса! Хоп! Хоп! Хопа! Аса! Ай, афәрин, афәрин. Нихәл, Ришат, нихәл, Айгөл, нихәл, Әйбәт, Бәгърем. Аллага шөкер. Сезне капка төбендә Кәмит Җәвиттә күрүебезгә чиксез шатбыз. Ну, кәефләр? Аллага шөкер. Менә бит, менә бит, минеке сезнекенә караганда да шәп. Сезне күргәч кәеф күтәрелә. Әле ни өчен биетеп алдым? Чөнки чыкканда ук әзрәк, мин әйтәм, юлдан килгәннәр, арыганнар, талганнар ахыры, әзрәк селкетеп, мин әйтәм, биеп алсыннар әле, дәртләре кузгалып, мин әйтәм, кәефләре күтәрелеп, авызлары җырылсын. Но сезнең инде авыз һәр вакытта да колакта, авыз еракта, колак, колак, авыз колакта, колак еракта. Шулай бит? Аллага шөкер. Сез шатмы? Рәхмәт. Әйбәтме? Нык рәхәт. Рәхәтме? Рәхәт. Бүген тагын да рәхәтрәк була, хөрмәтле тамашачылар. Бүген кунакларның иң яхшылары, иң саллылары, иң талантлылары Кәмит Җәвиттә. Шуңа күрә дә Ришат, әйдә болай сөйләшик әле. Өйдә бергә, сәхнәдә бергә, гастрольдә бергә, бөтен җирдә бергә бүген аерым утырыйк әле. Аллага шөкер, рәхмәт Җәвит абый. Бу Кайткач сөйләшербез Җәвит. Менә шулай дим. мин бу әйберне теге вслух әйттем ялгыш әле. Юк, син моны бик уйлап бетермәдең ахыры. Но уйланырга җирлек бар. Бар, бар. Шуңа күрә, юк. Ул онытты Җәвит абый. Синең белән яшисе түгел, минем белән яшисе икән. Бераз онытып җибәрде. Рәхәт бит. Юк. Бер хатын да әйтә икән бит иренә. Менә миңа синең белән гомер буе бергә яшисе. Ирем шул сүзне әйткәч, җылый да җибәрә иде. Бигрәк нечкә күңелле икән дип әйтә. Айгөл, баянист янына утыра әле бүген, рәхәтләнеп. Ришат, урын түрдән. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунакларыбыз, чыннан да сезне күрүебезгә чиксез шатбыз, сез дә бик шаттыр дип әйтә беләм. Очрашу үзе бер гомер. Безнең татар-башкорт халкында шунда әйтә торган бер сүз бар. Бер очрашу үзе бер гомер. Әйде, безнең халык очрашкан җирдә бәйрәмнең асылын, онытылмый торганын, йөрәкләргә юылып, уелып кала торганын көт тә тор дип әйтәләр. Менә бүген шундый күркәм, матур бәйрәмнәрнең берсе. Җырлашабыз, сөйләшәбез, күңел ачабыз һәм инде яшьлек елларын, хатирәләрне яңартып, бала чакны авылдагы капка төпләрен искә төшерәбез. Шулай бит? Шулай. Эх, тарт гармуныңны, менә шулай. Эх! Рәхмәт. Рәхмәт. Рамил, менә мин инде якташым дип горурланып әйтәм, безнең Башкортстанда Чакмагыш районында талантлы якташларым белән чыннан да горурланам. Менә шундыйларның берсе. Аларны санап китсәң бик күп. Алар талантлар барсы да. Алар инде бүген кунакка килмәделәр, әмма дә ләкин Алла биргән булса очрашырга насыйп булсын. Сәхнәдән алар инде һәр вакытта да үзләренең Чакмагыштан икәннәрен, чыгышларын әйтәләр. Шуңа күрә кендек каны тамган җир һәр вакыттагыча кадерле. Кайсы авылдан? Иске Калмаш Иске авылыннан. Калмаш. Иң Чикаго. усал авылларның берсе. Анда төмәннәр. Алар дүртәү. Алар дүртәү. Иске Калмаш, Яңа Калмаш, Таш Калмаш, Калмаш баш. Менә бөтенесе дә баш, баш, баш монда. Шулай була. Но сезнең сөйләшү диалектта башкачарак, шулай бит. Шулай. Әмма дә ләкин тырыш халык, уңган халык. Рамил, Без бит синең белән сәхнәләрдә күрешкән, очрашкан кешеләр, шулай бит. Ул үзешчән сәнгать, әле мәктәп еллары вакытлары, хәтерлисеңме? Ә, җырлый торган идек. Аннары инде син укуыңны кая дәвам иттең, әйт әле менә, тамашачылар ишетсен. Уфада сәнгать училищесында укырга кердем 82 елны. Укытучың? Укытучым Джон Ахметович. Джон Актаныштан. Әйе, Татарстаннан. Аннары кайда эшләргә насыйп булды? Шуннан соң инде Башкортстан дәүләт филармониясендә Ничә ел? 10 ел хор капелласында солист булып эшләдем. Шуннан соң инде эстрадага күчтем. Эшләдем. Эшлисең? Эшлим. Тик ятмыйсың? Тик ятмыйм. Ну, Тырыштырабыз. Гүзәл алдамадымы? Алдамадымы? Гүзәл, Гүзәл. Менә бүген ни өчен аерым утырттым име? Менә сөйләшәсе сүзләр дә бар. Без инде һәр вакыттагыча ирләр үзебезләребезнең хатыннарыбызны мактыйбыз инде. Сезнең белән горурланабыз. Әлдә сез бар әле дибез. Рамил дә шундыймы? Шундый. Шундыймы? Сөеп кенә тора. Сөеп кенә тора. Исемең белән дәшәме или өйдә башкача сөйләшәсеңме? Юк, без матурым дип сөйләшәбез. Бер 90 яшьлек бабайдан да сораганнар бит. Нишләп 90 яшьлек бабай әйтәләр икән? Нишләп бабай хатыныңа исеме белән дәшмисең? Гел матурым дип эндәшәсең дигәч, эй, балакаем, хәтерем начар, исемен оныткан инде мин аны. Ай, хәтерләмим дип әйтәм шул. Шулайрак булды бугай. И яңгылышмаска, куркадыр яңгылышырга. Ничә ел бергә яшисез? Ничә ел бергә яшисез? 32 була инде. 32 ел. Субханалла, субханалла. Балалар бар, оныклар бар. Ике балабыз бар, 4 оныгыбыз бар хәзер. Аллага шөкер. Сездән дә бай кеше юк. Ә инде сезнең күңел тулы җыр-моң. Менә бу иң теге әйтәләр бит. Мин материаль әйбер җитештермим. Менә минем бөтен байлыгым менә йөрәктә, күңелемдә, шуңа күрә дә бай күңелегез сезнең. Шуңа күрә исән-сау, матур итеп яшәргә язсын. Әле гаилә турында, сәнгать турында, гастрольләр турында сөйләшербез. Шуңа күрә мин инде шулай ук Радик Шаймөхәммәтов улы Ленар белән бүгенге капка төбендә. Ленар инде татар моңы конкурсында лауреат булган егетебез һәм бик күп кенә халыкара конкурсларда лауреат булган егетебез, талантлы егет, уңышлар гына телибез. Радик, яшьлек хәтереңдәме, ә? Яшьлекне кайсы мизгеле әйт әле? Эх, Җәвит. Менә син монда сөйләп торасың әйме. Менә син тегендә сөйлә. Ул егетнең дөньяга килүендә бит синдә кысылыш бар бит, Җәвит. Әстәгъфирулла. Җәвит мине өйләндерде бит, дуслар. Менә шул ул тарихны әйтергә кирәк. Ул менә ул әйтә, Ленардо беренче тапкыр күргәчтен, мин баһа бирәм идем, Җәвит, мин син бит халык артисты. Шундый зур баһа алдык. Былай ди, ни ди, продукцияне әйбәт җитештергәнсез ди. Бит орлыгы әйбәт булганмы ди мин. Өйләнгәндә тоже кызык булды. Укуны тәмамладык та, бәй Җәвитендә мут егет юк бит инде, я. Мин Җәвит, давай мин, пожалуйста, мин, син миңа шаһит була туйда ди мин. Ризалашты, эй, шатландым, Җәвит хәтле Җәвит мин, авылга килеп мин, ни шаһит була, свидетель була дип. Юк, син ул вакытта әйт минем кем булып эшләгәнне. Клуб директоры. Клуб зур вазифада клуб директоры. Юк, авылда ул вакытта өч кенә директор, магазин директоры, мәктәп директоры, клуб директоры. Вот. Аны инде барып сөйләшеп, аңлаштык. Җәвит барабыз туй була. Хәзер туйда 2 көн вакыт калды, әйе. Җәвит юк. Бимәтем туйны отмена итеп булмый, югалды бу. Эй, көйләнәм инде, һәм әйтәм, яңадан шаһит табып булмый инде. Авылга кайтып төшсәм, әйе, туйга 2 көн калгач. Җәвит авылга кайтып төшкән безнең авылга, әйе. Көтүгә әтәй белән инәне алып төшеп, сарыклар суеп туйга әзерләнеп ята дигәндә, уже алдан кайткан менә. Менә минем нинди кеше икәнне шуннан беләсез инде. Мин аңа һәр вакытта рәхмәтлемен, чөнки мин сорам, мин Чакмаштан түгел бит инде. Благовар. Благоварский. Мин әйтәм, миннән сорам, әйтәм, син Чакмашта ясыңмы? Ну, мин Чакмашка, әйтәм, Җәвит килен булып төшергә 35 ел булды димен инде. Я, Радик, чыннан да без укыганда ук безнең инде хыял бар иде, авылга кайтып, районгамы, име клубка кайтып эшләргә, менә үзебезне күрсәтергә. Без инде Стәрлетамакта культура агарту училищесында бергә укырга туры килде, гармун тартып бергә теге тәрәз төпләренә утырып җырлаган чаклар, шулай бит, шуңа күрә. Көн төн. Әйе. Син староста, син староста. Мин староста, но вазифада, опять шул вазифада, вазифада. Ну, мин шул планкадан төшмәдем инде. Һәр вакыт дәрәҗәле кеше булды. Шул дәрәҗәле кеше. Аллага шөкер. Балакаем дип әйтим әле, чыннан да менә әтиең шатланып бетә алмый, әниең куанып бетә алмый, менә синең шушы сәнгать юлыннан китүеңнән. Кайда укыдың? Минем сәнгатькә килү, килү дип инде, кире кайту дисәм, ничек тоже дөрес буладыр инде. Чөнки без бәләк чактан ук гастрольләр белән йөридек, Чакмагыш районы буйлап. Һәм ничектер сәнгатьтән, җырдан ничектер бер мәлне мин китеп алдым. Әзрәк хоккейда сугып алдык без. Кире кайту ничек булды? Минем татар теле һәм әдәбияты укытучысы Зөмрә Талгатовна бер әйткән иде. Менә сез тыңлыйсыз рус җырлары, теге тузга язмаган җырлар бар бит инде. Андыйларын тыңладык бит инде без. Менә җитер бер вакыт ди. Шунда сез үз татар җырларын тыңлый башларсыз. Бер әйткән шул истә калды минем. Һәм чыннан да Уфада укыганда беренче һөнәрне тәмамлаганда менә татар җырлары тыңлый башладым. Ничектер якынрак татар моңы якын була башлады. Шуннан җырлый башладым. Шуннан шул яңа һөнәрне сайлап Октябрьский музыка көллиятен тәмамладым. Кем классында? Мусина Галя Закировна. Хөрмәтле дуслар, чөнки бик күп кенә Татарстанда эшләүче, иҗат итүче тамашачыларын яраткан артистлары менә шушы көллиятне тәмамлаган. Шулар арасында Филүс Каһиров бар. Тагын кемнәр бар? Ришат Төхвәтуллин. Ришат Төхвәтуллин. Тагын кемнәр бар? Алар бик күп. Бик күпме? Менә минем әйтәсе килгән сүзем, апаем, сиңа шул. Әлдә шул хоккей уйнаганда башыңа шайба тигән. Аның җырлап китү мәзәк булды. Туйга бардык та мәҗлес үткәреп торабыз. Тавыш бетте. Мен әйтәм, улым, мин җырлый алмыйм. Әти, мин җырлыйммы ди. Кит, мен әйтәм, син бит кәшәкә бутаган кеше, мен әйтәм, ничек җырлыйсың? Oldu da җырлап җибәрде. Шуннан кереп киттек бит инде шул сүзләргә. Юк, мин шатланам балаларның менә шушы юлдан китүенә һәм инде татар, башкорт сәнгатенә, җыр сәнгатенә мөхәббәт күңелләрендә булганга. Шуңа күрә моңлы кеше, җырлы кеше ул беркайчан да начар юлдан китми. Шуңа күрә Аллага шөкер, әтиләреңне, әниләреңне, дусларыңны, тамашачыларны сөендереп, киләчәктә дә иҗат уңышлары гына насыйп булсын. Сезгә шул. Амин, рәхмәт. Һәм хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, бездә инде кунакта мин мактап бетерә алмадым. Әле әйтәсе килгән сүзләр күп, чөнки Ришат турында да, Айгөл турында да матур сүзләр әйтергә урын, җирлек бар. Гаилә, сәнгати гаилә, бер-берсен аңлап кавышкан һәм бүгенге көндә дә уңышлы иҗат итүче парларның берсе. Ришат инде ул композитор буларак та, аранжировка остасы буларак та, җырчы буларак та, яхшы ир буларак та ул котлауларга һәм алкышларга лаек. Ну, Айгөл, Айгөл шушы нык талантлы һәм инде аның инде иратның бөтен теге 100% яхшы була алмый бит инде, ул идеал була алмый. Менә бөтен кимчелекләренә түзеп торган өчен алкышлар һәм рәхмәт сүзләре унлата Айгөлгә. Ришат, кайда укыдың? Сөйләп кит әле. Хөрмәтле тамашачы, әйтеп китәм, чыннан да Ришат инде ул безнең җырчылар арасында аз гына аның бер шундый гадәте бар, ул тотлыга, но җырлаганда тотлыкмый. Менә шунсы. Шуңа күрә талантлы кеше шулай булырга тиеш. Хәзер инде менә кара әле. Хәзер инде менә Җәвит абый әйткәч тә менә җырлап җибәрсәм тотлыкмый башлыйм шундук. Син җырлап кала сөйләш. Менә шуны да теге. Опера, опера. Бу минем тотлыгым инде где-то бер 5-6 яшьләрдә барлыкка килгән. Башланган инде ул. Шул мин ничектер әллә куркудан булган, әллә нәрсәдән бит, анысын әйтеп алмый? Әйтә алмыйлар әле. Ну, җырлаган вакытта юк бит менә. Шул шуның эчендә мин җырлый башладым инде. Шуны әйтәм бит, менә бит, шул җырлау белән әкрен-әкрен генә Алла бирсә, бу чиремне дә бетерермен дип. Ну, берләп караганда ул минем чир түгел инде, Җәвит абый. Юк, бу чир түгел, бу Ул минем изюминка. Ни өчен әйтәм, әле бүгенге көндә татар һәм башкорт эстрадасында тотлыга торган җырчы берәү генә. Мин булам. Айгөл, син беләсеңме, нигә кияүгә чыккан? Потому что, һә, бу тотлыга, бу минем белән талаша алмый. Күбрәк мин сөйлим. Шулаймы, Айгөл? Нәкъ шулай, Җәвит абый, нәкъ шулай. Дип чыккан идем. Дип чыккан идем. Менә жәлләп утыралар инде аны, име? Әйе, бу жәлләмиләр. Концертка чыксак та без аны хәзер бит инде нитмибез, сер түгел. Без аны әйтеп куябыз. Ришат рәхәтләнеп сөйли, концертта тотлыга рәхәтләнеп җырлый. Шулай бит инде халык залда утыра. Шуннан соң мин әйтәм, зря жәллисез сез моны. Зря мин әйтәм, жәлләп утырасыз. Ни өчен диләр бит инде. Мин әйтәм, менә сез безнең яшәгәнне килеп карасагыз ие. Чыннан, Җәвит абый, менә талаша башласак, әйме? Талаша башласак, бер мәртәбә дә тотлыкмый. Бер мәртәбә дә. Вот. Әйтәсе сүзен веш тезеп әйтеп бетерә дә. Әйе. Ишекне шапылдата да, Әйе. чыга да китә. Мин калам шунда, тотлыгып. Менә, валлахи. Ә шулай бер җаныкай. Ришат. Гафу ит инде, белмәгәнмен анысын. Менә, хөрмәтле тамашачылар, безнең тапшыруга килеп, Кәмит Җәвиткә килеп, әле хәләл җефетләре алдында гафу да үтенәләр. Менә бу зур җегетлек, джентльмен. Ришат, тотлыгуны бетерү чарасы беләсеңме нәрсә? Юк, нәрсә соң? Менә син бит инде куркып тотлыга башлагансың, син тагын бер тапкыр куркытырга кирәк. Менә. Әйе. Юк, ул теге күп сөйләү дигәннән бер ир әйтә икән бит. Хатыным иренә сөртергә помада сораган ие, шуның урынына момент клей биргән идем. Ай, рәхәт, хатын һаман сөйләшми әле дип әйтте ди. Шуңа күрә, Ришат, Әйе. зур итеп рәхмәт. Молодцы, талантлы егетләр, талантлы кызлар сез. Айгөл, тамашачылар сине яраталар, синең иҗатыңны күзәтәләр, сине беләләр. Сезне дип әйтәм, чөнки сез хәзер бер гаилә ничә ел бергә яшисез? 11. 11 ел, 11 ел. Аллага шөкер. Бу инде теге сынау срогы, испытательный срок үтелгән. Хәзер яшәргә дә яшәргә балалар. Икәү, Аллага шөкер. Ике кыз. Малай кыз. Малай кыз. Монысы по, ни? По заказу. По заказу. Айгөл, син үзең кайда укыдың? Мин үзем Әлмәт районы Яңа Кәшер кызы. Аннан соң килдем Чаллыга. Чаллыда педагогика институтын бетердем. Вообще-то мин башлангыч сыйныф укытучысы. О, син тәрбия, о, сине тәрбияләгән 11 ел. Әле тагын Алла бирсә, укытучы буларак 11 ел тәрбияли. гына түгел инде, Җәвит абый. Йөргәннәре белән ничә? 20. 20 ел булды быел. О, бер-берегезне белгәннәр. Әйе. Шул кадәр бөтен кимчелекләрен белеп, бары өйләнештегез, әйме? Да. Но син ни, хатын, син көчле хатын. Син Рәхмәт, булган Җәвит абый. хатын, шуңа күрә сиңа Ходаем Аллакаем сабырлык бирсен. Башкорт егетләре алар шундый. Аларны яратсалар яраталар, яратмасалар юк. Но сезнең арада мөхәббәт көчле. Мин килешәм, ышанам. Мөхәббәтнең нәрсә икәнен әйтеп тормыйм. Нәрсә ул мөхәббәт дип сорагач, берәү әйткән, мөхәббәт ул чүпрә, 9 ай күпрә, гомер буе үкрә дип әйтте ди. Менә, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунакларым. Менә һәрберегез турында да тәфсилләп, озаклап сөйләп була, әмма дә ләкин тамашачыларның сезнең үзегездән, үз авызыгыздан ишетсәләр, алар ныграк ышана. Шулай бит. Мин сезне мактыйм, мин сезне беләм. Менә, Рамил, синең тагын бер матур, яхшы сыйфатың бар. Син кул остасы. Өйдә аның бөтен нәрсәсе үзе эшләгән. Ул элгелектән студент вакытыннан, чөнки Зөлфия белән бергә укыганнар. Бер чорда Зөлфия әйтә торган инде, менә ничә очрашсаң да, менә якташ, синең якташ, Чакмагышныкы, инде безнең якташ дип сөйләшә инде Иске Калмаштан, гел Рамил, гел Рамил. Аннан ачу килгәч әйтә дә, нишләп син аңа кияүгә чыкмадың, мин әйтәм. Дөрес әйтәмме? Рамил, әйт әле. Шулай, шулай. Бу осталык каян? Өйләнешкән еллар 90 еллар. Талон Бер бар. нәрсә юк. юк. Бер нәрсә юк. Ятарга кровать юк. Утырып чәй эчәргә табуретка да юк заман. Мин әйтәм, нәрсә эшләргә соң? Өйләнешкәч, мин әйтәм, ха, дөньяны корырга кирәк. Бердән бер материал ул вакытта магазиннарда бары 3 метр ярымлык, метрда 75-кә, даже хәтерлим шул мине, ДСП бары. Хәтерлим. ДСП, бердән бер материал ДСП бары. Шуны магазинга барам да. Умелые руки. Умелые рукига егетләр чыгарып бирәләр. Машинада юк, чана бар. Шушы ДСПны кирәк размерларга кисәм дә, тизәм дә чана белән алып кайтам. Бәләкәй генә общежитиедә, прихожкада шуны кисәм, ябештерәм. Балалар шунда йөгери, Текстурный кыягыз. опилка тарала, Гүзәл шунда Җыештыра. сукырана. Әй, сукырана. Мин шул шуннан эшләп шул юклыктан да булгандыр инде. Хәзер инде бөтен әйбер бар әлбәттә. Но син әйткәнең, эшләгән әйбереңне берәрсен алып кил дип. Әй. Но мин шуннан ул вак-төяк эшләрдән соң өй салдым, гараж салдым, мунча салдым. Аларны машинага салып булмый, алып килеп Ярар. күрсәтеп сиңа булмый. Кайтырга бер сәбәп булды. Киләсе Килеп тапкыр алып килермен, Алла Ярар, боерса. алып килегез. Алла Бәлки алып килгән әйберләрегез дә булыр әле. Юкмы? Алып килгән әйбер. Бар, безнең бит күчтәнәш бар. Бик ничә утырасыз? Сөйләп Мин үтим бит әле. шуны сорыйм бит, әйтәм. Безнең аманат бар. Аман. Әй, аманат бар. Тукта, тукта, Алып тукта. килимме? Нәрсә булды, нәрсә булды? Мин шаярып кына әйттем. Бомба түгел. Бомба түгелме? Ярар, бар, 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 бар. Хөрмәтле дуслар, әле мин әйтә торам. Әле чакырган кунакларыбызның шул кадәр туры килүен әйтегез. Менә Рамил белән Гүзәл һәм Радик белән хәләл җефете Тәслимә. Аларның икесендә дә, ике гаиләдә кыз һәм малай, һәм икесенең дә балаларының, ике гаиләдә балаларының исемнәре Линар һәм Лиана. Туры килгән шулай. Махсус чакырсаң да болай җәмәгать туры китереп булмый, шуңа күрә. Менә бит. Менә Аллага шөкер дип әйтәм, тормышта яхшы әйбәт кешеләр белән танышырга туры килә. Менә анысына бик шатбыз. Яңарак кына бер апа белән таныштык Уфада. Ул үзе ни? Зайнулла кызы Нәфисә апа була. Әтисе Татарстаннан, ә үзе Башкортстанда, әнисе үзе шунда яшәгән. Эй, Җәвитне яратам ди. Шушы передачаны бер дә калдырмыйм ди, шушы капка төбен. Ул инде алар үзләре умарта тоталар. Шуңа күрә менә мондый Зөлфиясе белән гөрләшеп, гөрләтеп чәй эчәрләр дип бал. Кая монда алкышлар? Монсы закатанный, монсы нитми торган, песокланмый торган, шикәрләнми торган. Менә шундый күчтәнәч. Шаккатам инде, шул кадәр Рамилнең оста икәнен, Гүзәлнең оста бикә икәнен ышанам, беләм. Әмма ләкин шул кадәр хәйләкәр икәнлегенә тагын бер тапкыр шаккаттым. Һаман кешенекен алып киләләр. Биек тауларының башына утырып уйлар, уйладым ла, утырып уйлар, уйлар өчен үскән икән буйларым. Утырып уйлар, уйлар өчен үскән икән буйларым. Talyan garmun tellerinde уйный биш бармактан ала, ağaç yaprakları кебек саргаям салмактына. Ağaç yaprakları кебек саргаям салмактына. Гармун бәләкәй булса да, әйтә ул кирәкләрен, сикереп суларга төшәрсең, янса яшь йөрәккәең. Сикереп суларга төшәрсең, янса яшь йөрәккәең. Sanduğaşım sayrap ciber, dalların tamırlan ala, salkın sular eşitkine, yürek Мөхәммәтов. Зур рәхмәт. Хөрмәтле кунакларыбыз, хөрмәтле телевизор караучылар, миңа да сандыкның эчендә нәрсә икәнен әйтмиләр. Чөнки кунакларга әйтергә мөмкинсең, әйтмибез диләр. Һәм менә мин нәрсә икәнен әле генә белдем. Мин сезгә әйтәм, кем дә кем менә шушындагы әйбернең исемен әйтә, бүләк шуңа. Бик борынгы әйберләрнең берсе. Бик борынгы әйберләрнең берсе. Ул элек таштан, хайван тиресеннән, агачтан ясалган. Уйлыйбыз. Җәвит, дальше сөйләмәйме? Ния? Барган саен сложно. Угырдан тукталайык та. Бу әйбер, иң беренчесе, бу әйбер нинди? Бу әйбер нинди? Борынгы әйбер. Борынгы әйбер. Комган. Юк. Дальше туры килми уже анда. Юк. Комган таш булмаган бит. Таштан. Аны башта кулдан ясаганнар. Аннары станоклар ярдәмендә. Уйлыйбыз, менә хәзер сезнең никадәр тормышта, көнкүрештә кирәк әйберләрне беләсез икән. Бөтен өйдә дә бар, бөтен кешедә дә бар. Аны бөтен кешенең тотып караганы бар, аны тотып карамыйча мөмкин түгел. Өйнең кай тирәсендә? Өйнең нинди җирендә булса да ул әйбергә урын табыла. Юк, бер генә урында түгел. Бөтен җиргә куйсаң да, аны кая гына куйсаң да. Ничә була ул өйдә? Ничә? Берәүме, икәүме? Берәү булырга мөмкин. Ах, берәү булса, ул инде, ах, әле күп була. Аны кая куярга белмәгән чаклар була. Келәм түгелме? Ә? Келәм. Келәм. Ташы бар шулар. Таш келәм күргән бар инде. Бар бит, андыйлар да бар бит. Җәвит, гадиерәк әйбер таба алмадыңмы син? Не, элек пещераларда нәрсә нинди ни булсын, анда таш инде. Хәтта бу әйберне вакытлыча файдалануга биреп торалар. Арендага. Аренда. Арендага. Бартер юк. Юк. Ничә көнгә биреп торалар? Ну, сөйләшәсез. Куллангач ул Кулланганнан соң кайтарып кире бирерсез дип әйтәсез. Әй, кулланганда үзгәрәме ул? Таушала. Үзгәрә. Үзгәрә, таушала. Таушала. Но саклап тотсаң таушалмый. Үзгәрми, искерми, тузмый. Бик кадерле әйбер. Алып торалар. Таш. Моны таш дигән әйбер башны. Менә шул ташы башны Хәтта шул алып яисә файдаланмаган кешегә гомумән эндәшмиләр. Сөйләшмиләр дә андый кеше белән. Ул кешегә эндәшүче юк. Чөнки ул Файдаланмаган кеше. Файдаланмаган кеше. Китап. Заходите. А? Китап. Китап. Таш. Таш китап. Ришат. Акыллы хатын бит. Беләсеңме син кем белән яшәгәнеңне? Кем белән яшәгәнеңне беләсеңме? Тагын бер катлы, ә? Ташка язган. Айгөл Ташка Шәйхетдинова. Ой! Хәтта аның турыда теле юк, әмма ләкин бөтен нәрсәне дә аңлата дип әйтәләр. Китап! Зур итеп рәхмәт! Айгөл, дөрес җавабың өчен. Разил Валиевны әле. Җанга уелган уйлар Разил Валиев. Разил абиның, Разил Исмаиловичның матур китабы. Зур итеп рәхмәт! Дөрес җавап өчен, Айгөл! Бер шарт. Менә мондагы сандык эчендәге әйберне кем дөрес әйтә, шуңа бүләк. Җаза. Җаза сезгә. Сиңа. Җаза. Ну, без нәрсә, җырлый беләбез инде. Җырлыйсыз? Җырлыйк, әйе. Биедек бит инде, хәзер җырлыйбыз. Бергәләп. Бергәләп, әйдә. Рәхмәт итегез. Менә шушында утырып җырларга кирәк. Такмаклар җырлыйбыз. Такмаклар, әйдә. Безгә нәрсә дә ярый. Җаза үтәлергә тиеш. Әйдә, үзең башла башта. Мин? Әй. Ашасым килми минем лә, эчәсем килми минем. Ашасым килми минем лә, эчәсем килми минем. Ашаган эчкән җирләрдән китәсем килми минем. Ашаган эчкән җирләрдән китәсем килми минем. Китәсем килми минем, ләченки монда бик ямьле. Китәсем килми минем, ләченки монда бик ямьле. Чөнки безнең дус кешеләрнең аш-сулары бик тәмле. Чөнки безнең дус кешеләрнең аш-сулары бик тәмле. Кәҗә кой, кәҗә кай, кунак килде, сөт кирәк. Кәҗә кай, кәҗә кай, кунак килде, сөт кирәк. Сезнең кебек кунакларга ничек җиткермәк кирәк? Безнең кебек кунакларга ничек җиткермәк кирәк? Сололар салдым улакка, бедрә яллы туратка. Сололар салдым улакка, бедрә яллы туратка. Өегезгә ямьнәр керде, без килгәчтен кунакка. Өегезгә ямьнәр керде, без килгәчтен кунакка. Ай рәхмәт, ай рәхмәт. Ай рәхмәт. Капка төбенә ямьнәр керде, сез килгәч кунакка. Рәхмәт, рәхмәт. Уйлап ятсаң яшьлегеңне басып китә бит таска. Картайгансың син дисәләр, танау сәнәнә аска. Хатыннар бит үзгәрмиләр, аңламыйм мин ничерта. Корсак үсә, чәч коела, ой бида, бида, бида. Гашыйк булдым сиңа тагын, молодушка ты моя. Үзгәрмисең ничек тә, ой, стройняшка ты моя. Гашыйк булдым сиңа тагын, молодушка ты моя. Үзгәрмисең ничек тә, ой, стройняшка ты моя. Иртән торсаң коймак пешкән, кич ятканда пирожки. Ә үзләре ашамыйлар, алтыдан соң чорт возьми. Симерүдән ай куркалар, ашыйлар тик витамин. Бакка кебек спа-салонда яталар бит син дә мин. Гашыйк булдым сиңа тагын, молодушка ты моя. Үзгәрмисең ничек тә, ой, стройняшка ты моя. Гашыйк булдым сиңа тагын, молодушка ты моя. Үзгәрмисең ничек тә, ой, стройняшка ты моя. Эх, егетләр, болай булса бетәбез бит картаеп. Хатыннарга мах бирмәеп, йөрмәсеннәр масаеп. Фитнес, фитнес, физкультура, чаңгыларга басаеп. Балык белән пиво түгел, кара бодай ашаеп. Гашыйк булдым сиңа тагын, молодушка ты моя. Үзгәрмисең ничек тә, ой, стройняшка ты моя. Гашыйк булдым сиңа тагын, молодушка ты моя. Үзгәрмисең ничек тә, ой, стройняшка ты моя. Гашыйк булдым сиңа тагын, молодушка ты моя. Үзгәрмисең ничек тә, ой, стройняшка ты моя. Гашыйк булдым сиңа тагын, молодушка ты моя. Үзгәрмисең ничек тә, ой, стройняшка ты моя. Гашыйк булдым сиңа тагын, молодушка ты моя. Үзгәрмисең ничек тә, ой, стройняшка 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 ты моя. Башкортстанның атказанган артисты Рамил Хаҗиев, Гүзәл Хаҗиева. Әче, әче, әче. Такмаклар! Сандугачлар су дип эчә, үләндәге чыкларны. Сагынасыңмы, уйлыйсыңмы, бергә булган чакларны. Эх, алмагачлары, Сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх! Алмагачлары, сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Алма бакчасына керсәм, бадыеп түтәлләре. Ал булса да, гөл булса да, кирәкми бүтәннәре. Эх, Алмагачлары, сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Алмагачлары, Сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Вактың булса кил әле, ясыйк репетиция. Күрмәгәннәрне күрсәтте самоизоляция. Эх! Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Безнең Җәвит бигрәк уңган, мунчада газы туңган, чөнки аның уйлары капка төбендә булган. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Әттә шири киртәдә күрше тавыгын күзләп, баба йөри башын тотып, Кичтән калганын эзләп. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх! Кармале! Эх! Капка төбендә утырып, такмак яздым Җәвиткә. Борын озын, авыз җырып, көлдерә биткә биткә. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх, алмагачлары, Сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Бал корты кунып, чәчәккә җыеп йөри, татлы бал, яшьлек үтеп китә дә ул, сөясеңне сөеп кал. Эх! Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Әйдә тагын. Ришат тотлыга башлаганчы тагын җырласын әле. Ришат тотлыга башлады. Салават күпере сыман, көянтә була кәкре. Аулак өйдә бигрәк рәхәт, тагын килермен әле. Алмагачлары, сайрый сандугачлары. Нишлисең инде? Әйдә. Тагын берне. Яшь чакларда басуларга йөрдек борчак җыярга. Кәмит Җәвит җыеп алды, уйнап биеп җырларга. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Сайрый, сайрый, сагындыра башлады. Җәвит кәмит алып бара, Җәвит Шакировский. Казаннарда жить итсә дә, безнең Чекмагушевский. Казаннарда жить итсә дә, безнең Чекмагушевский. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 Сагындыра башлады. Туган авылым Чакмагыш, минем газиз ватаным. Чәчәк атсын, гөрләп торсын, минем Башкортостаным. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх! Ай, рәхмәт төшкерләре, ай, шул кадәр матур җырладыгыз. Шул кадәр әзерләнеп килгәнсез, шаккатам. Но бер ялгышмадык. Әле монда килеп, Кәмит Җәвиттә бер кемнең дә карап җырлаганы юк ие, Ришатка скидка. Мин бит әзрәк тотлыгам, шуның өчен миңа. Шуңа күрә сиңа карап җырлаганга бер сүз дә әйтмәдем. Шуңа күрә җырлаганда тотлыкмыйсың, Аллага шөкер. Урамда кар ява, йөрәгем моңлана, сине уйлыйм, сине сагынам. Сагынудан янам, чыкмыйсың уемнан, синнән башка беркем юк сыман. Аппак карлар кебек кочагыңа кереп, яшиселәр килә яратып. Сиңа булган сөю бураннарын сүзләр белән булмас аңлатып. Аппак карлар кебек кочагыңа кереп, яшиселәр килә яратып. Сиңа булган сөю бураннарын сүзләр белән булмас аңлатып. Хәтерлим һәр сүзең, күз алдымда йөзең, онытмадым назлы карашың. Үпкәләткән булсам, кичер мине диеп, җырлар сызам сиңа җанашым. Аппак карлар кебек кочагыңа кереп, яшиселәр килә яратып. Сиңа булган сөю бураннарын сүзләр белән булмас аңлатып. Аппак карлар кебек кочагыңа кереп, яшиселәр килә яратып. Сиңа булган сөю бураннарын сүзләр белән булмас аңлатып. Ак бураннар үтеп киртәләрне сүтеп барам әле синең яныңа. Килмәсәң дә көтәм, тик син күзсең иркәм, бураннардан әйлән языма. Аппак карлар кебек кочагыңа кереп, яшиселәр килә яратып. Сиңа булган сөю бураннарын сүзләр белән булмас аңлатып. Аппак карлар кебек кочагыңа кереп, яшиселәр килә яратып. Сиңа булган сөю бураннарын сүзләр белән булмас аңлатып. Бүгенгә Кәмит Җәвит тәмам сезнең белән очрашуыбызга, сезнең белән рәхәтләнеп күңел ачуыбызга мин генә түгел, тамашачылар да канәгать булып калгандыр. Исән сау булыйк, сәламәт булыйк, җырлашып, уйнап, көлеп яшәргә язсын. Ә инде сезне, хөрмәтле кунакларыбыз, капка төбенә килеп, рәхәтләнеп бәйрәм ясаган өчен зур